Зей агрофермасында уракта әтиле улы уннафлар эшләй. Олег агроферманың баш агрономы Денис Казан авыл хуҗалыгы институтының 3нче курсын тәмамлады. Каникулларда комбайн штурвалы артына утыра. Институттан соң районга эшкә кайтачак. Үтедән кичкә кадәр югалтуларсыз эшлибез, комбайннар төзек, эш яхшы оештырылган, бездән торганның барысында эшлибез ди Денис Умнов. Агроферма уракка 8нче июльдә кереште. Башта көзге бодай җыйнадылар. Ул гектарыннан 27 центнер булды. Хәзер биредә арпа суктырыла. Технологиялар барысы үтәлә. Көздән җир кертүдән башлап, ашлама кертүләр, гербицидный обработкалар барысы эшләнә. Жылның кору килүенә карамастан, шул технологиялар эшләнгәнгә барысы урожай быелгы ел өчен яхшы урожай 27 центнер гектарыннан. Ел үзенчәлекле, яз һәм җәйнең коры килүе игенчеләр өчен зур сынау. Арпа уңышын җыйнауда тәмамланып килә. Әлеге басуда яңгырлар 10 мм тирәсе генә булды. Иртә чәчү һәм барлык технологияләрне үтәү сәбәпле бу басуда уңыш быел ярыйсы. Комбайнчылар көнне төнгә ялгап, булган уңышны сыйфат итеп җыйнарга тырыша, журналистлар белән аралашуны тиз һәм кыска тоталар. Экрен скорость белән җөрибез. Урнашларны югалтырга ярамый. 29 июльгә районда 45517 тонна ашлык җыеп алынды, уңыш гектарыннан 21,5 центнер тәшкил итә. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.